Сез бик нечкә кыллар. Кагыл дисәң, моңлы җыр туа. Күпме юллар йөрдем, дөнья күрдем, назлы җилләр йөзем сыйпады. Сиңа кайткач кына туган ягым, күкрәгемә шатлык сыймады. Тик бер генә көнгә аерылсам да, яман сулап сине юксынам. Синнән башка миңа туган ягым, бу дөньяда тормыш юк сымам. Тик бер генә көнгә аерылсам да, ятим калган кебек буламын. Тик син генә яшәү матурлыгы, güzelliği yaktı dünyanın. Urmay, kimsin? Kaydan gelgen? Kim senin etilerin bulgan? Kim senin babaların bulgan? Kim senin babalarının babaları bulgan? Biz 380 yıl senin ismini ertə turgan Urmay avılında yaşayıp kilebіз. Kim ol Urmay? Kim onun ismin bizden avılga mergen? Шул сораулар безнең башларда яшь вакыттан ук туып килә. Кайсыбыз ул сорау килүгә сорау башыннан чыгып китә, кайсыбызның башына ул сорауга җаваплар эзли башлый. Бер күпмедер вакыт үткәч оныта, кайсыбызның башы ул сорауны һаман күтәреп йөри. Ул сорауга җаваплар эзли. Кемдер таба алмый. Без үзебезгә инде ул сорауны максат итеп куйдык. Ул сорауга җаваплар табыр өчен, шул сорауга җавап табыр өчен күп эзләнүләр эшләнде. Шул эзләнүләр буенча инде История села Урмаева, Урмай тарихы дигән китап барлыкка килде. Материаллар күп җыелганга күрә, без инде Урмай тарихы белән генә канәгатьләнеп калмадык. Киреп киттек Чуваши татарларының тарихына. Җыелган материаллар буенча инде икенче китап та барлыкка килде. Ул икенче китап Чуваши татарларының тарихы дигән китап дип атала. Материаллар күп. Чебоксар татарлар тарихы турында да. Шуңа күрә инде өченче китапта эшләнә. Өченче китапның инде исеме Чебоксар татарларының тарихы, История татар города Чебоксар дип атала. Декабрь аенда Алла теләсә басылып чыгарга тиеш. Хәзер мин сезне шул китапларның эчтәлеге белән таныштырып китмәк телим. Чуваши татарларының тарихы. Колесов китабы Народа России ДНК генеалогия дигән китабына таянып эшләнгән бер эзек белән башланып китә. Анда безнең ике татарның генеалогический анализлары бар. Шул анализларга карап, татарларның ничек йөргәннәрен, каян килгәннәрен, каян Чувашига килгәннәрен, Чувашидан кая икәннәренең эзләре күренә. Бик каты кызык әйбер. Аннан инде төрле очеркларга таянып, татарларның юлларын шушы генеалогический исследование белән чагыштырып, татарларның юллары турында сөйләрбез. Ничек алар Монголиядә, ничек алар Прииртышиядә, нинди татарлар булган, ничек алар элек аталганнар, алар турында сезгә сөйләр. Нинди отношение булган аларның болгарларга, нинди отношение булган аларның монголларга, нинди отношение булган Чингисханга, нинди отношение булган Алтын Ордага, нинди отношение булган Касымский ханствога, нинди отношение булган сугышка. Сугышта Тимурлан белән Тактамыш сугышында ничек алар бүленгәннәр, ничек алар килгәннәр, ничек алар бу җирләргә килеп урнашканнар. Аннан инде табыр бүлеге булыр татар авылларына, Чувашиядәге татар авылларына, нинди авыллар, качан алар барлыкка килгән. Каждый авылның үзенең квадрокоптердан төшергән фотографиясе бар. Шуларны Алла теләсә куеп, аннан инде анардан соң язырбыз энциклопедический, нинди энциклопедия авыллар турында нәрсә язылган, алар турында тоже язырбыз. Аннан инде атаклы татарлар турында язырбыз. Бөек Ватан сугышы турында язып үтербез, геройлар турында язып үтербез. Хәзерге геройлар, шул вакытта булган геройлар турында язып үтербез. Менә бу инде беренче История татар Чувашской республики дип атала. Икенче китабыбыз История татар города Чебоксары. Анда элекке тарих эс, анда 1700 елга хәллекне 62 татар күренә, алар тарханнар, алар турында язып үтербез. Аннан инде революция вакытыннан соң татарларның тарихы Чебоксарда бай, алар турында язырбыз. Өченче том безнең История села Урмаева. Анда бар тарих, барысы да архив документларына таянып эшләнгән эшләр. Шул материалларга таянып 1646 елга хәтлек үзегезнең бабаларыгыз, нәселләрегезне таба аласыз. 8-9-10 тамырга хәтлек төшә аласыз. Хәзер әйтәләр бит шәҗәрә дип. Шул шәҗәрәне ясый аласыз. Бер кичкенә генә препятствие була. Ул
1961 елдан алып, 1921 ел. Андагы бүтін документлар язылган арабский алфавит белән. Алар сакланулар Татарстанның исторический архивында. Алар күчерелмәгән, аларны күчерергә баштан сатып алырга кирәк, аны күчерергә кирәк. Калган документлар, нинди документлар бар? Урмай турында исторический документлар бар. Мәскәүдә, Чебоксарда, Ульяновскида и частично бар Казандагы күчерелгән метриклар. Бигрәк каты зур килеп чыга. Бөгенге көнгә карасак 700 битке, но безнең максатыбыз калдырырга 500 битке. Аннан инде бу китапта дин турында була, дин тарих, Фахриддин, атаклы Фахриддин мулла, аның эшләре турында була. Алар ничек килгән, ничек аның семьясы, бөгенге көнгә хәтлек аның семьясының продолжениесен турында языла. Чапанный восстание 21 елгы турында языла, анда күп материал. Аннан инде колхоз турында бик каты күп материал язылган. Виске аларны хәзер эшләргә кирәк. Аннан инде мәктәп турында, Урмайдагы культура турында бер бүлеге, булар инде Урмайдагы безнең культура турында ничек бездә развиваться ителгән, аның турында язып бетербез. Аннан инде атаклы безнең татарлар турында, Урмайдагы атаклы хезмәтчеләр турында, атаклы артистлар турында, кемнәр атаклы спортсменнар турында, тарихта бар. Барысында безнең китабыбызда булдырырга тырышырбыз. Аннан тагын бер әрбир сезгә без бу китапларны ясыйбыз. Президентский грантлар буенча китаплар, план буенча китаплар 100 экземплярлар эшләнә. История татар Чувашской республики 100 экземпляр, история татар города Чебоксар 100 экземпляр, история села Урмаева 100 экземпляр, барлыгы 100 экземпляр. Алар була подарочный экземплярлар. Алар таралалар барыса библиотекаларга, уку йортларына. Кемнең бик каты желаниесе бар, үзенә ул китаплар кулына сатып алмак киләләр. Җыелышыгыз бер айрым сообщество ясагыз үзегезгә. И китап чыгарыр алдыннан әйтермен, мин аның бәясен барып, старший группагызны алып барып, типографиягә түләрсез дә үзегез алып кайтырсыз ул китапларны. Бер бизнесмен белән сөйләшегез, ул 500 мең экземплярны сатып алыр и аннан соң сезгә сатыр. Ул тоже бер определенный бизнес. Китаплар бөгенге көнгә открытый продажага не предусмотрены. Рахмәт игътибарыгыз өчен. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.